Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, газиз дин кардәшләрем. Ризыкларны без һаман киңәйтәбез, алхамдулиллах, һәм яна бер сәбәп, ул да булса туганлык җепләрен ныгыту, һәм иң беренче чиратта әлбәттә безнең иң якын туганнарыбыз, әти, әни хакына без берничә дәресебезне багышладык. Әле, иншалла, без алдагы дәрестә дә әти, әни хакына кайтачакбыз. Бүген иншалла айдагыз туганлык җепләре турында сөйләшик. Чөнки безнең әле гомум туганнарыбыз бар. Бер туган, туганнан туган булсынмы, әнинең бер туганнары, әтинең бер туганнары, әбиләр, бабайлар һәм башкалар. Сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән ахыр заман алдыннан, ягъни кешеләрнең диннән ярагайып кешеләр шушы дөньяга чумып, нәрсә булыр шундый бәлә туганлык җепләре өзелү дигән. Катиатур рахм, туганлык җепләре өзелү дигән. Һәм чыннан да туганны күрмәс, туганга ярдәм итәргә ашыкмас. Менә чыннан да бүген без җәмәгать шундый бер вакытта яшибез, шундый бер җәмгыятьтә яшибез. Кызганыч, бүген безнең туганнар белән аралашырга да, туганнар белән сөйләшергә дә күп вакытта мөмкинлек тә, вакыт та юк кебек. Шуңа күрә туганлык җепләре исламда ул бик зур урын алып тора. Димәк, туганнар, ике туган. Алар икесе дә бер карында яралганнар. Бер карында үзләренең тәүге ризыкларын тапканнар. Икесе дә бер күкрәк сөтен имеп, бер ананың кочагында үскәннәр. Күкрәктән аерылып, әни тезеннән төшкәч тә ризык эзләү, үз тормышыңны төзү, аларны җир буйлап, төрле илләр буйлап чәчсә дә, туганнарның бер-берсенә һәр вакыт якын калулары, үзара бер-берсен белеп, белешеп, аралашып, барлап яшәүләре аларның тормыштагы ризыкларына бәрәкәт китерә. Тормыштагы ризыкларына бәрәкәт китерә. Шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям арагыздан берегез ризыгы киң булуны һәм гомере озын булуны теләсә, туганлык җепләрен бәйләсен дигән. Бухари, Муслим риваятләрендәге хадис. Димәк, туганың белән тоту яшәсәң, ашаган ризыгың тәмле, яшәгән гомерең иншалла зыяга узмас, бәрәкәтле булыр. Кызганыч, күпләребез байлык артыннан куганда, менә нәкъ безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер яктан әйтте, туганнарың белән ныграк бәйләнешкән сайын ризыгың арта диде. Без нишәптер дөнья куган, ризык эзләгән сайын туганнардан качабыз, арабызны өзәбез. Шуңа күрә байлык артыннан куганда, янәшәсендә булган туганнарын күрергә теләми башлый. Әллә курка аларның аның өлешенә керерләр дип, әллә ризыгына кул сузырлар дип. Алай гына түгел, хәтта без бүген күрәбез, кешеләр үзләренең туганнары белән төрле низакларга кереп, тамам әрләшеп, сутлашып бетәләр, 3 көнлек дөнья малын арттырам дип, кеше үзенең өстенә, Алла сакласын, туганының рәнҗешен ала, туган хакына кул сузып, байып булмаганны күп кеше аңлый алмый. Менә моннан 100 ел элек безнең инде зур хәзрәтебез, мөфтиебез булган Риза Фахриддин хәзрәтләре Җавамигул Калим дигән китапны язган бит инде. Ул шунда менә шушы туганлык җепләре турында шундый юллар язган. Субханалла, чыннан да бик бүгенге көнгә туры килә. Нәрсә дип әйтә? Бүген ди хәзрәт әйтә, күпме балалар ди үзләренең аталары вафат булгач, туганлык безнең качан таркала, әтидән шунда авылдагы бер ширики калса бит инде, шулай бит берәр фатир, квартир калса, әзрәк акча калса, шулай бит. Риза Фахриддин әйтә, бүген күпме балалар ди, аталары вафат булгач, аны җирләгәннән соң күз яшьләрен дә сөртергә өлгермичә, атадан калган мал-мөлкәтне бүлү өчен мәхкәмәләргә чабалар ди. Мәхкәмә ул инде суд була, шулай бит, судларга чабалар. Нәтиҗәдә Риза хәзрәт әйтә, туганнар арасы бозыла. Әтинең исеме, нәселе, фамилиясе пычрана. Һәм бу байлык атадан балаларга бүләк ителгән бер кайгы, хәсрәт кенә булып кала ди. Менә чыннан да җәмәгать бу бүгенге көнгә туры килә. Бик күп, хәтта без үзебез
Сез минем белән килешерсез. Бигрәк тә без әтиләр дөнья төзегәндә тырышабыз инде нәрсәдер балаларга да калсын дибез. Шулай бит инде. Каядыр үй калсын, анда Казанда каядыр квартира калсын, тегесе калсын, бусы калсын. Әлбәттә, бу дин моңа каршы килми. Ләкин күп вакытта без балаларыбызга нәрсәдер калдырыйк дип, байлык артыннан куып, нәрсәдер ясап, төзеп, біз аларга иң кирәкле булган нәрсәне биргән табыз тәрбия. Иман, намуслы итеп тәрбияләргә табыз. Нәтиҗәдә, әйе, без ниләрдер калдырабыз, ниләрдер төзибез. Ләкин Риза Фахриддин әйткәндәй, күз яшьләрен дә сөртергә өлгермичә, балаларыбыз, Алла сакласын, тотына без калдырган малны бүлешергә, чөнки мал калды, тәрбия калмады. Шуңа күрә нәрсә, нәселебезне пишаратып, исемебезне пишаратып, күп рухларны, арвахларны рәнҗетеп, инде сугышып, талашып бетәләр. Шуңа күрә җәмәгать, менә бүген бу бигрәк тә кирәкле нәрсә. Чөнки хәтта мин әле борынгы дини заманнарда дип әйтмим, хәтта менә без әле кичкенә вакытта юклык заманы бит инде бер күпмедер дәрәҗәдә бар иде, шулай бит. Дефицит заманы бар иде бит инде. Мин хәтерлим, мәктәптә укыганда безнең әти төсле телевизор алырга дип машина яллап китте шәһәргә. Инде әти кайтуга шәһәрдән өйгә бөтен туганнар җыелышты. Әни бәлешләрен салып җибәрде, токмачларын кисте. Без инде өйләр җыштырабыз, чөнки туганнар килә. Хәзер нәрсә шәһәрдән цветной телевизор кайта. Һәм ни өчен ул туганнар җыелышты? Чөнки алар акча җыйдылар. Алар һәрбер гаилә безнең гаиләгә акча бирде цветной телевизор алыр өчен. Әле бу качан гына ул стенка, сервант алсаң дагы, яңа өйгә күчсәң дагы инде бөтен кеше шулай туганнар акча җыйышлар иде. Качандыр бурап, урман кисеп бурап, бөтен авыл белән йорт күтәргәннәр шулай бит инде. Ләкин җәмәгать бүгенге көндә заманалар җиңеләйде. Җиңеләйде дигән сүз инде куштырнаклар эчендә, чөнки бүген туганнардан ярдәм сорап, бүген туганнардан акча сорап, тилмерәсе юк. Шат сайын, менә тукталыш сайын бүген деньги мигом, анда быстро деньги, миг кредит кебек куштырнаклар эчендә хәйрияше туганнар бүген безгә биреп торган акчаларын бик күп процентка арттырып түләттерү шарты белән инде безгә ярдәмгә килергә әзерләр. Алла сакласын, инде муеныбызны сабынлап әлмәкне кидереп куялар инде. Кидерә. Шуңа күрә кашанда туганына барса, ярдәм итсә, шуның белән шатланса, шуның белән бит аларның аралары ныгыган. Бүген ул менә шунда поручитель итеп, ана шул хәйрияше дусларга поручитель итеп, ул әле үзенең туганын кертәдә, соңыннан вакытында түләмәгәч, аның туганын әле интектерәләр. Бик күп кешеләр мәчеткә киләләр, әбиләр киләләр, аныклары аларның паспортларын алып, шундый банктан кредитлар алып, әбиләрен шундый хәсрәттә калдыралар. Алла сакласын. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, туганлык дигән әйбер безнең кызганыч бүген бик аксый. Сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә ул Аллаһының дине белән килгәч тә иң беренче көннәрдән нишләде? Ул туганнарны җыя башлады. Ул кешеләрне берләштерә башлады. Һәм моны хәтта мөселманнар гына түгел, моны хәтта мөселман булмаганнар да күрде. Сөекле пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям килеп ничек итеп кеше белән кешене талаштырып, фитнә кертеп җирмәде, ул берләштерде, ул татулаштырды. Хәтта сөекле пәйгамбәребезнең дошманнары да пәйгамбәребезнең менә бу сыйфатын танып килделәр. Китапларда килә, Мәккә кабиләләрендә җитәкче пәйгамбәребезгә бик каты кырайышлар күрсәтте бит, дошманлык үз кабиләсе, шуларның җитәкчесе Абу Суфьян. Соңыннан инде ул әлхәмдүлилләh исламга килде. Аллаһ аннан разый булсын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга кеше җитмәгәч, ул ярдәм сорап барды Рум императоры Ираклига. Барды Ираклига. Һәм аның турында сөйләгәндә Иракли сорады: "Мөхәммәд нәрсәгә чакыра, нәрсәгә өнди?" диде. Һәм Абу Суфьян алдамады. Ул әйтте: "Без табынган иләһләрне ташлагыз" диде. Менә бу путлар, идоллар, ниләрне ташлагыз, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз дип әйтә ди. Һәм намаз укырга өйрәтә ди. Намаз укырга өйрәтә ди. Бер-берегезгә тугры булыгыз, алдамагыз дип өйрәтә ди. Бер-берегезне кичереп яшәгез, гафу итегез. Һәм
туганлык җепләрегезне бәйләгез дип әйтә ди. Карагыз, хәтта пәйгамбәребезнең дошманы да алдый алмады. Нәрсә ди? Мөхәммәд пәйгамбәр килеп ди безне туганнарны берләштермәкче була ди. Бу хадис Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Һәм шулай ук сөекле пәйгамбәребез беләбез Мәккәдән чыкты Мәдинәгә күчте. Һәм Мәдинәгә килгәч, аның янына инде җыелды мөселманнар. Хәзер инде мөселманнарны берләштереп, татулаштырып нишләргә кирәк иде? Хәзер Мәдинәдә эшне башларга кирәк иде. Эшне башларга. Һәм менә шунда пәйгамбәребез галейһиссалату вассалам халыкны җыйгач иң беренче нәрсә диде мөрәҗәгатендә? Ул әйттеме: "Җәмәгать, бу шәһәр безнеке булачак. Монда без бөтен властьны алып бетерәбез, бөтен сәүдәләрне, бөтенесен үзебезнеке итәбез." Юк, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дөнья өчен килмәде. Шулай бит. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Әйюханнас, әй кешеләр диде, бер-берегезгә сәлам биришегез диде. Ягъни исәнләшергә өйрәнегез диде. Без бүген шундый вакытта яшибез. Әлхәмдүлиллаһ, кайбер татар авылларына килсәң, мәктәптән кайткан балалар да әллә каян күрешәләр инде, әлхәмдүлиллаһ. Ләкин шәһәрдә үз күршеләрең белән исәнләшсәң, бу аптырап китәләр. Исәнләшергә кирәк, күрешергә кирәк. Шулай бит. Иң беренче пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәлам таратыгыз диде. Афшус сәлам. Таратыгыз, исәнләшегез, беләсеңме, белмисеңме, бөтенегез бер-берегез белән исәнләшеп йөрегез диде. Ат'имут таам, сыйлашыгыз, бер-берегезне ризык ашатыгыз. Чөнки бигрәк тә ул заманнарда ризык мәсьәләсе авыр иде. Кешеләргә ашарга юк иде. Ашарга пешерү булган ярманы да тартып, нәрсәдер пешерү авыр иде. Мичкә ягырга кирәк, аның утынын табырга кирәк. Тегесе булса, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, сыйлашыгыз диде. Хәтта бер хадистә бар, шулпа пешерсәң, суын күбрәк сал, күршеңә дә бирәсең дигән. Шуңа күрә исламда һәр вакыт ризык белән сыйлау булды. Өченчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, туганлык җепләрен бәйләгез диде. Бәйләгез, туганнарыгыз, кая, кем, син нинди туган, бәйләгез диде. Һәм төннәрен кешеләр йоклаганда намаз укыгыз, сәлам белән җәннәткә кересез диде. Ягъни фәрештәләр сезне җәннәт ишек төбендә ассаламу алейкум дип каршы алырлар ди. Бу хадис Тирмизи, Ибн Маҗа риваятларында. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез үзенең рисалаты белән, пәйгамбәрлеге белән килгәч тә иң беренче чакырган нәрсәләрдән ул нәрсә туганлык җепләрен бәйләү иде. Һәм мөхтәрәм кардәшләрем, менә бу туганлык җепләренең өзелүе һәр бер гөнаһның кайтавазы бар. Без сезнең белән инде алдагы дәресләрдә сөйләштек, һәр бер изгелек ул кешегә кайта куаныч, шатлык булып, бу дөньяда да кайта, ахирәттә дә. Һәр бер явызлык ул кайта аның үз башына, һәм ахирәттә дә ул аның газабын күрәчәк. Менә туганлык җепләренең өзелүе ул бер аерым кешенең генә бәләсе түгел, ул авыл, ул шәһәр, ул җәмгыять, ил бәләсе булып тора. Ил бәләсе булып тора. Ни өчен? Чөнки туганлык җепләре өзелүнең бәләсен ул синең үзеңә генә түгел, ул тирә-юньгә күчә. Хәтта элгәре заманнарда, карагыз, элгәре заманнарда ничек кешеләр зирәк булганнар. Әти-әниләр үз балаларын туганнары белән начар яшәүчеләрдән ерак торырга өйрәткәннәр. Менә без кайвакыт әйтәбез, улым, тегенең белән дус булма, моның белән аралашма, ул әйбәт кеше түгел дип, менә шуның кебек балаларына әйтә торган булганнар. Әгәр дә кемдер туганнары белән туганнарча яшәмәсә, ул кешедән читләш. Ул кешедән читләш дип әйтә торган булганнар. Хәтта Зайнуль Абидин Али ибн Хусейн үзенең улы Мөхәммәдкә нәрсә ди? 5 кеше белән дус булмады. 5 кеше белән дус булмады. Һәм шуның берсе әйтә, 5тән берсе, бөтенесен атарга вакытыбыз юк. Улым ди, туганлык җепләрен үзүче белән дус булмады. Ни өчен? Чөнки Аллаһының ди үз китабында андый кешеләрне 3 урында ләгънәт кылганын, ягъни каргаганын мин укыдым ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә 3 урында ләгънәт кыла ди. Ягъни проклинает ди. Үзенең рәхмәтеннән мәхрүм итә ди. 3 урында ди туганлык җепләрен үзүчеләрне ди. Бу Абу Нугайм хәзрәтләре үзенең Хилятул Әулия китабында китерә. Шулай ук зур галимнәрнең берсе сахабалар заманында Абдулла ибн Мас'уд, Коръән белгече, тәфсир белгече. Иртәнге намаздан соң бер вакыт алар башка кешеләр белән җыелышалар шулай. Һәм шунда кеше күп бит инде, мөрәҗәгать итәләр. Әгәр дә арабызда туганнарын рәнҗетүче кеше булса, Аллаһ хак өчен сорыйбыз, торып чыгып китегез мәчеттән. Ни өчен? Чөнки без хәзер дуга кыла башлыйбыз дигәннәр. Карагыз, хәтта мәчеттә дуга кылганда
әгәр дә араларында туганнарын рәнҗетүче кеше булса, безнең бөтенебезнең дә дуабыз кабул булмаячак дип куркып, алар шулай әйтә торган булганнар. Арабызда туганнарын рәнҗетүчеләр булса, Аллаһ хакын шәп китеге, чөнки дуабыз кабул булмый, хәзер без дуа кылабыз дип әйтә торган булганнар. Ни өчен кешеләр туганнары белән тату яшәмәүчеләрдән ерак торганнар? Чөнки алар белгәннәр, туганыннан ваз кичкән кешедән Аллаһы Тәгалә ваз кичә. Шуңа күрә Имам Муслим риваятында килә, сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, туганлык дигән әйбер, чөнки менә һәрбер әйбер ул мәхлук, творение, создание була, мәхлук. Менә бу туганлык без аны тотып күрсәтә алмасак та, ул мәхлук. Кешеләр арасында менә шу туганлык, туганнарча яшәү ул мәхлук, ул бу хис дип әйтикме, бу халәтме, бу изгелек дип әйтикме. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, менә шу туганлык дигән мәхлук Аллаһының гаршендә эленеп тора ди. Һәм һәр вакыт кычкырып тора ди. Кем мине саклый, Аллаһ та аның белән бергә булыр ди. Кем мине өзә ди, Аллаһ аннан өзелә ди. Ягъни кем туганлык җипләрен өзә, Аллаһы Тәгалә ул бәндәсеннән өзелә ди. Бу Сахих Муслимдә килә. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, туганлык җипләрен өзүнең тагын бер бәләсе, Аллаһы Тәгалә андый кешеләрнең кылган изге гамәлләрен кабул итмәскә мөмкин. Чөнки Аллаһ әгәр дә бер бәндәсеннән ваз кичә икән, бер бәндәсеннән üzülә икән Аллаһ Тәгалә, димәк аның кылган дугасы да кабул булмый, аның биргән садакасы да, башка изгелекләре дә Аллаһ сакласын кабул булмаска мөмкин. Һәм шуңа пәйгамбәрбез галәйһиссәлату вассалам әйткән, адәм балаларының кылган гамәлләре һәр пәнҗе шәмбе көнне, атна кич, четверг, һәм җомга кичендә Аллаһыга кайта дигән. Аллаһыга кайта. Туганлыкны үзүченең гамәле кабул булмый. Туганлыкны үзүченең гамәле кабул булмый ди. Шуңа күрә Аллаһ сакласын, без үзебезнең күпме кылган изге эшләребезне юкка чыгаруыбыз бар. Нәрсә сәбәпле? Менә шушы туганнарыбыз белән арабызны төзәтмәү сәбәпле. Әлбәттә, азиз кардәшләрем, һәрбер әйберне сакларга кирәк. Әлбәттә, Аллаһыга булган иманыңны да саклыйсың, гаиләдә хатынга булган мәхәббәтне сакларга кирәк, хатынның сиңа булган мәхәббәте ул артып та китергә мөмкин, юкка да чыгарга мөмкин. Шулай бит инде без беләбез, бер-берсен рәнҗетеп күп вакытта бу мәхәббәт нәфрәткә дә әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә мәхәббәт үсентесен һәр вакыт үстереп, сулар сибеп торырга кирәк, ныгытып торырга кирәк. Һәм әлбәттә, туганнар арасында да менә бу булган җылы хисләрне һәр заман ныгытып, яхшыртып тору тиешле. Чөнки без икебез дә бер әнидән тудык та, гомер буе туган булырбыз дигән сүз юк. Юк, туганлык җипләрен, туганлык хисләрен ныгытып торырга кирәк. Ныгытып торырга кирәк. Туганлыкны арттыра торган эшләрне эшләргә кирәк. Шуңа күрә ярар без булай да туганнар инде гомер буе туган булырбыз әле, ул дөрес түгел. Туганлык хисләре дә бетә, сөнеп китә. Шуңа күрә кешеләр һәр заман күрешеп, йөрешеп яшәргә тиешләр. Татарда шундый әйтем бар, йөрешсәң туган, йөрешмәсәң туган түгел ди. Шуңа күрә аралашырга кирәк. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлату вассалам да үзенең бер хадисендә әйткән, якын туганың белән дә араңны сөң, якын, ягъни кан ягыннан ул якын, синең ул бер туганыңдыр бәлки. Якын туганың белән дә араңны өссәң, ул якын булмас. Ерак туганың белән дә аралашып торсаң, ул ерак китмәс ди, ерак булмас ди. Шуңа күрә халык әйтеме, бу йөрешсәң туган, йөрешмәсәң туган түгел, ул шуннан килгән булырга тиеш. Шуңа күрә җәмәгать аралашырга кирәк. Аралашырга кирәк, сөйләшергә кирәк. Бүген, субханалла, каядыр барып килем дисәң, бер гаиләдә кай вакыт икешәр машинасы бар, һәр авылга асфальт кергән, шулай бит инде кесәбездә телефоннар бар, бөтенләй мөмкинлеге булмаса, әмма ләкин кешенең менә шушы дөнья куып, туганына барырга да вакыты калмый, шалтыратырга да вакыты калмый. Кай вакыт менә карап торасың, әле тиздән Алла бирсә ачылса инде, менә бу зур гипермаркетлар, әлбәттә, арба тагып, мегада 5 сәгать сизелми дә үтеп китә. Ләкин 1 сәгатькә каядыр барып, туганыңның бер ярты стакан, ярты чынаяк чәен ичеп, күңелен күреп, бер күчтәнәшеңне калдырырга, бәлки ул кадәр дә китмәс, ләкин еллар буе таба алмыйбыз. Шуңа күрә
Алла сакласын инде. Һәм тагын бер туганлык мәсьәләсендә бик мөһим мәсьәлә, менә бу туганың сиңа таш белән атса да, аңа аш белән кайтар ди. Менә бу хакта да әйтәсем килә, чөнки без гадәттә менә үзегез дә игътибар итегез, сез кайсы туганнарыгыз белән күбрәк аралашасыз? Кайсы туганнарыгызга сезнең күңелегез тарта? Кай вакыт әйтәләр, менә минем шул кадәр күңелем тарта аңа ди. Тарта инде. Син килүгә чәен куйган, бәлешен салган, елмайып, шатланып, килдеңме туганым дип сине кочаклап каршы алган. Әле күчтәнәчләрен төяп озаткан, ана син әйтәсең, ай шул кадәр күңелем тарта бу туганыма дисәң. Әлбәттә, туганың шатланып, сөенеп торганда, аның белән туганнашып яшәү ул җиңел, әмма бу әле чын туганлык түгел. Менә кайчан синең туганың әдәпсез булса, төрлесе була. Инде без шулар арасыннан булмыйк. Дорфа булырга мөмкин. Гаиләсендә тәртип юк. Шулай бит инде аны төзәтергә кирәк. Кемдер сәрхүшлеккә киткән, аны айнытырга кирәк. Ул сиңа гел рәхмәт тә укымас, гел матур сүзләр дә әйтмәс. Кемдер көннәшә сиңа, гомергә көннәшә сиңа, сине дошман күрә. Менә шуңа күрә төрле туганнар бар. Менә динебез ислам нәк шундый май кояшы кебек сине кылач җәеп шәкшәк белән каршы ала торганын түгел, менә сиңа көннәшеп йөргән, синнән йөз чиергән, сиңа үзенең әдәпсезлеген күрсәткән туганнарга күбрәк игътибар бирергә куша динебез һәм туганлыкның савабы да җәмәгать менә шунда. Имам Бухари риваятендә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, субханаллах, карагыз, җавап йөзеннән генә туганлыкны саклаган кеше өчен туган була алмый ди. Ягъни сине кунакка чакырды, мин дә чакырыйм әле. Сиңа елмайды, мин дә елмайым әле. Сиңа күчтәнәшен җибәрде, мин дә җибәрим әле. Бу әле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям туганлык түгел диде. Менә ди, аны туганнары ташласа ди, ул аларны ташламаса ди, менә чыннан да туганлык җепләрен саклаучы шул була ди. Ягъни туганнары аңа ни шалтыратмыйлар, ни килмиләр, ни хәлен белмиләр. Менә шуңа карамастан ул бара, хәлләрен белә, күчтәнәшен бирә. Менә чын туганлык җепләрен саклаучы менә шушы кеше ул дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Һәм икенче бер риваятта, Табарани риваятендә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең Әбу Зәр исемле сахабасына да насихат кылып әйтте: туганың синнән йөзен чиерсә дә, аның белән туганлашып яшә ди. Ни өчен? Яратмасаң да, ул синең туганың. Һәм син туганыңнан берничек тә ваз кичә алмыйсың. Бигрәк тә менә без инде сөйләштек бит, сәрхүшлеккә киткән, ялгышкан, саташкан, ул бит туганың тормышын гөрләтеп, дер селкетеп тормышын алып барганда, тәмни итеп табыннарын әзерләгәндә, син килүгә өйләре ялтырап торганда, сине мунча ягып кунак иткәндә, ул барасы килә инде. Ләкин менә туганнар арасында бит инде бар дөньясын җимергә, гаиләсе таркалган кешеләр бар, шулай бит. Бит асылда аларга ярдәм күбрәк кирәк. Ялгышкан, саташкан туганыңа ярдәм күбрәк килер, синең ярдәмең күбрәк кирәк булырга мөмкин. Теге яхшы яшәгән ул синнән башка да яши. Моңа синең ярдәмең кирәк. Шуңа күрә аның өендә утыру, аның табыннары булмаса да, кояш кебек йөзе булмаса да, ул кешегә баруың бу бик мөһим. Һәм инде соңгы мәсьәлә, динебез, әлхәмдүлилләһ, безне өйрәтә, янәшәңдә булган, күзең күргән, күреп белгән туганнарны тану, алар белән аралашыну гына түгел, менә бу буыннар арасындагы бәйләнеш, буыннар арасындагы туганлыкны да динебез сакларга чакыра. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның хикмәте белән менә һәрбер кешенең, әйтәбез инде, нәсел-нәсәбе бар. Нәсел-нәсәбе. Нәрсә ул нәсел? Нәсел ул синнән соң киләчәк кешеләр. Ягъни синең балаң, синең улың, оныкларың һәм алга таба. Нәсәп ул синең родословный буламы инде, синең инде әтиең, синең әтиеңнең әтисе, бабаларың, анда ничә буын баба инде әбиләрең, бу синең нәсәбең була. Һәм менә син нинди нәселдән килдең? Сезнең нәселегездә кемнәр булган? Нинди атаклы кешеләр, галимнәр булгандыр, бәлки дин әһелләре булгандыр. Менә шушы шәҗәрә агачың сине кайларга илтә, кемнәр белән тоташтыра? Әлбәттә, мөселман кешесе бу әйбер белән кызыксынырга тиеш. Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам әйтте: "Тәалламу мин ансабикум",
ма тасилуна бихи архамакум. Нәсәпләрегезне өйрәнегез ди. Ягъни син кем баласы, бабаң кем булган? Шуның белән туганлык җепләрегезне бәйләрсез ди. Ягъни бу сезгә ярдәм итер ди. Туганлык җепләрен бәйләргә. Чөнки синең тегендә туганың килеп чыга. Монда һәм туганлыкны ныгыту ди. Ул гаиләдә мәхәббәтне булдыра, байлыкны арттыра һәм гомерне озынайта дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә туганлык ул буыннар арасында да сакланырга тиеш һәм иншалла инде киләсе дәресебезне әйдәгез багышлыйк. Менә шулай ук буыннар арасындагы туганлык ул сиңа кадәр килеп, бәлки кайсысыдыр синең өчен әти, әни булган, кайсысыдыр синең өчен апа, абый булган, кайсысыдыр синең өчен әби, бабай булгандыр. Шулай бит, менә шулар хәзер безнең хузурыбыздан күчтеләр Аллаһ хузурына. Алар бу дөньяда түгел. Шуңа күрә без аларга да туганлык җепләрен ныгытып, менә нинди аларны ничек шатландыра алабыз, ничек сөендерә алабыз, арвахларга дуга кылу булсынмы, садака бирү булсынмы, иншалла шулар турында сөйләшербез, чөнки бу да тормышның бәрәкәтен арттыра торган әйбер. Раббим безгә туганнарыбыз белән дус һәм тату яшәп, ризык һәм гомерләребезне арттырырга насыйп итсен. Сынаулы вакытларда бер-беребезгә ярдәм итешеп, һәм инде куанычта бер-беребез өчен сөенешеп, матур итеп яшәүләрне язсын. Исән-имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.